Безнең бит алар алар мондый чаралар кирәк ди, мәсәлән, миңа кирәк. Тавыш шулар әйе. Акча алган бит, эш елганнар ди, все, акчасын тоттылар ди, киттеләр ди. Ну, минем максат инде менә аларга белдерергә, мондый чаралар күбрәк ясарга кирәк, мондый чаралар кирәк икән. Менә шулай инде, ошамый. Менә сез дә менә уйлап кара, мин көн саен бу форум турында сөйлим, көн саен. Безнең халкыбыз гомумән бик консерватив. Ә музыкага караганда тагын консерватив. Чөнки музыка сәнгате ул ул гел тырыша, ну, профессиональ музыка сәнгате. Ул гел тырыша алга барырга, ул гел эзли яңа форма. Сезнең ни эшләр башкарганыгызны без ишетеп, күреп, белеп, барып, тәҗрибә уртаклашып күреп торабыз. Һәм 2030 елга менә шушылай булса, без әйбәт булыр иде диеп әйтәбез дә һәм шуңа таба юнәләбез. Направляемся в эту сторону. То есть мы хотим, чтобы все блогеры, кто ассоциирует себя с татарами или рассказывает о татарах, в дальнейшем освоили все направления, которые можно только освоить в плане блогерства, и в дальнейшем продвигали это дальше. Газет чыгарабыз дип. И безгә менә бу Индонезия посольствосы да җавап бирде. Безгә сезнең проектыгыз ошый, әйдәгез бергә эшлибез дип. И шуннан башлап безнең укучылар уже шул Татарстан Индонезия газетын чыгаралар, анда инде татар халкы турында, татарның гадәтләре турында сөйлиләр. Алар инде киресенчә үзләренең проектлары турында һәм тарихы турында сөйлиләр. Укучыларның иҗаты, анда инде алар төрле мультфильмнарны ясыйлар, төрле Актаныш ул барыбер теге авыл, авыл буларак Актанышта бик күп сатылган иске китаплар мәсәлән. Монда безнең укучылар белән әхлак турында шундый әңгәмәләр алып барам. Һәм менә бу әйтәсем килә, хәзрәтләрне китертер өчен аның бернинди киртә дә юк. Мәсәлән, Тарантино киноларында чын татар Америка киносы. Чын Америка киносы. Әйтик, Кыргызстан. Казахстан, Үзбәкстан. Шул ук, шул ук сыйфатлар булырга тиеш. Милли кием, милли ризык, гореф-гадәтләр танырлык өчен. Шулар гына булырга тиеш. Актерлар сык күзлеме, Якутия кинода. Шуңа күрә без монда 100 процент максат куймыйбыз, менә яшьләрдән менә шундый тапшырулар килер. Әмма ләкин үзебезнең чиратта игътибар итәсе килә, әгәр дә мөмкинлеге, теләге булган яшьләргә безнең телевидение, ТНВ каналының ишекләре һәрвакыт ачык. Мондый информация бирәм. Мәсәлән, 15-20 минут грамматика шул алып, дәвам итәбез әдәбият. Мәсәлән, кемнеңдер туган көне, алар аларга кирәк. Берәр шагыйрьнең, берәр язучының туган көне була икән, шуңа кагылышлырак итеп, шул тематикага кагылышлырак шул кешенең Бер текстын бирәм, кыскача гына иттереп, шуны тәрҗемә итәләр. Мысли у вас появляются, вы просто наблюдайте. Наблюдайте, какие мысли приходят насчет этих дней. Приходят ли мысли, что вы достойны или недостойны, нереально это все пройдет. Беләсезме, юкмы, юк дип әйтәләр. Китап кызык, кемдер рус телен генә белә, без аңлатабыз менә, алтын хәреф, укыйсыз, укыгыз. Китап ике телдә бастырылган. Татар телен укыгыз, рус телен укыгыз, телне дә аңлап була дип әйтәбез дә, алар сатып алалар. Һәм тагын бер алым, ул бала биргән сорауларга, бала ул бик кызыксынучан зат, әйеме? Аның башында һәрвакыт мең сорау һәм ул көне буе сине аптырата. Кайвакыт тел менә монда әйләнеп төшә, әмма ләкин бала биргән сорауларга татар телендә тулы җөмлә белән җавап бирү, булдыра алган кадәр. Чөнки син аңа тулы җөмлә белән сөйлисең, аның тел байлыгы арта бара. Возможность обучения на разных языках или обучения родного языка языку в пределах возможностей системы образования. Шундый формулировка бар. Нәрсә тор, нәрсә, нәрсә дигән сүз? Ул, әгәр дә сез, мәсәлән, кайсыдыр төбәктә яшисез, Самарада, мәсәлән, һәм сез үз балагызны туган татар телендә укытырга телисез. Беренчедән, сезгә юк дип әйтергә мөмкиннәр, чөнки аларның мәктәп сайлаган планда, уку планында. туган тел дигән фән булмаска мөмкин. Фәннәр академиясе академигы, Россия Федерациясе Дәүләт премиясе лауреаты Рәшит Али улы Сөнәев. Перед вами здорово, что вы все сюда приехали. Вот. Я хотел извиниться, что я не читаю лекцию и не говорю с самого начала татарский. Я, как говорится, все понимаю, ну почти все, но говорить не могу, знаете. Вот. Поговор. Извините, я буду говорить по-русски, но постараюсь несколько слов вставить, чтобы Люди очень недавно поняли, что наше Солнце это не просто наше Солнце, оно единственное на свете, а это совершенно стандартная, причем достаточно хилая и спокойная звезда. Вот наше Солнце. Наше Солнце, с ним все в порядке, она еще миллиардов пять лет будет жить, и поэтому все не так плохо с ним. И вот вокруг нашего Солнца когда-то существовал диск, который был диском, я очень много занимался. Но очень важно, что когда-то мы смогли вот ничтожными, предсказать ничтожные эффекты, которые сейчас становятся наблюдаемыми и за которыми смотрят, наблюдают очень много лучших обсерваторий мира. И последнее, что я должен сказать, мы очень зависим от того, как люди работают на оптических телескопах. Бу яшьләр проектын 16 елдан бирле алып барабыз. Менә 8 тапкыр дип әйттеләр бит. Ул 2 елга бер уза торган, шуңа күрә инде 16 ел узды. Беренче форумнарны уздырганны мин бик нык хәтерлим. Ул вакытта әле Мәскәү татар Мәскәү татар яшьләре турында гомумән сүз юк иде. Без 400 ләп яшьләрне җыйган идек. Ә менә бу 8 форумда инде 1000 делегат. Яшьләр, татар яшьләре гомумән бу дөньяда хәзер бик аңлап хәрәкәт итәләр. Бу тулы бер хәрәкәт дип әйтергә кирәк. Шулар арасында Мәскәү яшьләре мин бүген әйтә алам, бу шушы яшьләр хәрәкәтенең иң үзәге. Ул Мәскәү булган өчен генә түгел, Мәскәүдә гомумән яшьләрнең элитасы җыелгандыр дип уйлыйм мин. Чөнки укырга киләләр, укырга килгәннәрдән калалар, укучылары шунда. Җиз иләк аркылы үткән яшьләр Мәскәүдә җыела. Безнең нидән Казаннан укырга киткән яшьләрнең шактый өлеше шушы Мәскәү яшьләренең бүген төп өлешен тәшкил итә. Шуңа да төрле югары уку йортларында, төрле ниләрдә, төрле ширкәтләрдә эшләүчеләр барысы да бердәм булып тупланып, безнең Мәскәүдәге вәкиллек тирәсендә тупландылар. Бу бик куанычлы әйбер, чыннан да биредә, әлбәттә, Мәскәүдәге безнең вәкил Равил Кәлимулла улы Ахметшинның зур роле. Ул милләтебезне яратучы, милләтебезнең бөтен асыл гадәтләрен белеп, шуны яшьләрдә күреп, менә яшьләрне бергә туплады. Аның өчен без аңа бик рәхмәтле. Сабан туйларда, Мәскәүдәге сабан туйларда халыкны шул хәтле киң күләмдә җыя алу, шушы хәрәкәтләрнең бер чагылышы. Без гомумән Мәскәүдәге милләттәшләребезнең соңгы елларда күтәрелеше белән канәгатьбез. 25, 26, 27, 28. Сыйланып, куллар, аяклар әкрен генә утырышабыз. Сигезенче тапкырда һәм менә ишетеп әкрен генә. Әйтегез әле, кулларыгызны күтәрегез, кем сигез тапкыр шушы сигез форумда булды? Андыйлар бармы? Андыйлар юк. Җиде тапкыр кем булды? Берәү. Кем беренче тапкыр монда? Чтобы с больше стран собирались люди. Да, больше делегатов и чтобы возвращались туда. Сиңа һәрвакытта сөйләгәннән соң бит инде рәхмәт әйтеп бер ике минутлык, ике секундлык сүз әйтергә кирәк. Шуңа күрә микрофонны сиңа бирәм. Рәхмәт бик зур. Ышанычны акларбыз. Хәзерге вакытта безнең блогерлар, гомумән, материал, татарча материал интернетта бик әз. Ни өчен? Чөнки без үзебез аны ясамыйбыз. Без оялабыз телдән. Татарстан. Татарстанның яшь илчеләре дип аталган проектны тәкъдим иттек. Аерым әйткәндә, инде форум эшчәнлегенә килсәк, менә бу ике ел дәвамында чит илдәге татар яшьләр оешмалары белән төрле форматта эш каралды. Һәм менә бу ике елда шунысы ачыкланды, аларның үз форматлары бар, чөнки чит илдәге татарлар аз санлы, ресурслар да башка күләмдә. Казахстан, Насыйбуллина Эльвира. Берләшкән Гарәп Әмирлекләре, Мөслимова Ленария һәм Шәңгәрәев Ислам. Ике кеше, берсе үзебездән очып киткән, берсе тегеннән очып килгән. Проект, в принципе, мы смогли очень успешно представить. Проект называется «Татап». Это мобильное приложение для татарской среды. И первая единая глобальная платформа, на которой будут, в общем, представлены все необходимые социально значимые для нас аспекты жизни. Я считаю, что достаточно успешно были проведены все необходимые коммуникации с основными потребителями данного ПО, да, и намечены серьезные планы по развитию с бизнесменами, которые вот в сообществе бизнес-ордат стоят, да, и с представителями зарубежных общин, в том числе США. Вот ребята сейчас вот поговорили буквально, они очень довольны и хотят вплотную заниматься тестированием iOS-версии, которая будет в ближайшие, я так думаю, 2-3 месяца. И, в принципе, сейчас уже доступен контент для Android-версий. Мәскәүдән килдем. Монда икенче тапкыр инде монда шул форумда катнашам. Аллага шөкер, бер бик бу форум миңа бик бик тә ошады. Бу форум бик файдалы булды. Чөнки без монда Казанда җыелыштык. Монда татар мәркәзе, татар татар җире, чын татар җире. Бик бу форум безне барыбызны бик бик тә рухландырды. В Москве так или иначе сложилась достаточно большая татарская община. Она достаточно активная, она достаточно предприимчивая, я считаю, потому что Москва – это центр России, сюда съезжают татары со всех регионов. Так или иначе, мы, если так, в хорошем смысле этого слова, кучкуемся, общаемся, друг друга знаем. Конечно, хотелось бы, чтобы вот эти процессы по объединению татар даже в рамках Москвы происходили активнее, но тем не менее сейчас есть замечательные новые площадки, где у нас происходит и общение, и обмен мнениями и так далее. Хотелось бы там, наверное, штаб татар Москвы отметить, такие структуры, как Бердамлек. Я думаю, что это, наверное, хорошие площадки, которые послужат, я думаю, что хорошим примером для того, чтобы развиваться нам в будущем. В Иваново проживает около 10 тысяч татар. Без үзебез уздырабыз концертларны. Тетюштан киләләр артистлар безгә Сабантуйга. Да, я представляю организацию «Штаб татар Москвы». Мы в Москве проводим татарские вечера под баян, поем песни, то есть приглашаем различные татарские группы, накрываем большой стол, чай, то есть все как это, как должно быть, в общем-то. И, ну, и стали больше проводить вечера тематические, то есть бывает, проводим круглые столы на тему сохранения языка, куда приглашаем политологов, каких-то известных людей, писателей. Бывает, проводим и деловые какие-то вечера, там, где собираем предпринимателей, таких больше деловых людей, то есть они общаются, знакомятся, какие-то контакты полезные получают. Конечно, хотелось бы, чтобы этот нетворкинг еще был более продуктивным. Сәлам юллыйм сиңа.